катарда зор, шуның белән аерыла. Быел анда мәктәп укучылары гына түгел, төрле вузлардан студентлар да катнаша ала. Башка елларны мәктәпләрдән командалар җыелган булса, ул якынча 15-17 була иде. Быелны заявка бирде барлыгы 45 команда, һәм шуның 30-ы, якынча 30-ы сайлап алынды. Шуларның 24-е мәктәп һәм калганнары вузлар. Һәм шулай быелгы программада башка елларныкыннан байрак дип әйтик, нокталар күбрәк, биремнәр күбрәк булды. Биремнәр алар Казанда ике теллелек турында законны тикшерү белән бәйле. Кибетләрдә, төрле кибетләрдә татар телен кулланалармы рус теле белән беррәттән. Шулай күп биремнәр креативлыкка, иҗатчылыкка, тарих белән бәйле сорауларда. Волонтерлар безнең 150 кеше. Безнең шактый күп волонтерлар һәм аларның барысы да үзләренең эшен кертәләр. Балалар үзләре теләп катнаштылар. Инде 3нче ел булгач, менә элемтә техникумы белән. Алар ишеттеләр дә, аннары инде апа шундый нәрсә бар, әйдәгез мин әйтәм катнашабыз. Күбрәк татар балалар шушындый милли чараларда катнашсыннар иде. Төрлечә караштагы булганнары бар, килгәндә генә автобуста ризасызлыгын белдерүчеләр дә булды. Милләт өчен көрәшүче булып, булай итеп кенә йөри алмыйсыз, битләрегездә язуларыгыз диделәр. Яшьләрчә булырга тиеш, ләкин алар үзләренең милләте өчен көрәшергә тиешләр. Татар телен белсеннәр, яратсыннар. Катнашучылар арасында рус милләтеннән булганнар юк. Ләкин әзерләнгән вакытта инде алар да теләк белдерәләр. Нигә менә безне дә сез катнаштырмыйсыз, без бит татар телен теләп өйрәнәбез. Татар теле дәүләт теле булганга безне дә катнаштырыгыз диләр. Белмим, әле күпкә, әле бик озакка, ахыры мәңге оныта алмамын. Яңалыклар сан ягыннан гына безнең быел 3 тапкыр күбрәк кеше катнаша. Һәм инде әлбәттә ел сайын аның яңалыгы шунда, без яңа яңа биремнәр уйлап табабыз. Төрле иҗади биремнәр, креативлыкка, сәнгать ягына караган һәм ике теллелек әлбәттә. Нормально отношусь. Бала тоже безнең битендә без илә татарча яшәбез. Без битендә Татарстанда торабыз. Шуңа кирә һәркем тора, татарча сөйләшә белгә тиеш дип уйлыйм. Весело, интересно, молодцы. Я татарка, просто плохо разговариваю. Без гомумән татар форум чараларында катнашабыз, еш булабыз һәм гомумән шушы организациягә бик рәхмәтле. Мин үзем белеп килдем, интернет шелтәрләреннән, социаль шелтәрләреннән, шул үз ихтыярыбыз белән килдек. Мин будан беренче тапкыр. Миңа бик кызык иде, миңа шакырдылар мине. Тагын шулай ук җыелышсак, бик әйбәт булыр иде. Минемчә алар бик кирәк, алар патриотизмны күтәрәләр инде. Төрле реакция бирә. Кемгәдер бу акция яшарга мөмкин, кемгәдер бу акция яшамаска да мөмкин. Сарга яшамаска мөмкин. Бу инде әйбер күтәрү милләтчелек сыман карарга мөмкин. Мавыккан, кызыккан кеше, менә мин татарча яшәм акциясын аны булай да беләләр. Шуның кысаларында татар да зур узасында беләләр. Кем теләк белдерә, алар безгә заявка җибәрә, без июше бирәбез. Димәк, без һәрберсен алмыйбыз, менә мотивациясе булган уйнарга теләп торучы кешеләрне генә алабыз.